Хәлдәр нисек? Bugün 6. ders bulmanın. Bizi kitapxonaga alıp keldiler. Bunda türlü bayramlar o'tkazarga bo'lar. Super! Ярай, бик һәйбәт. Туган көне белән сыйныфташларың кутланылармы? Юк әле. Кутларга. Алган конфетларыңды таратып бирдеңме? Әлбәттә. Кайсы берәүләр хәтта рәхмәт дип тә әйтә белмәй. Ярар, тиздән әйтерләр. Әсәй. Әв, Saymeram Aygül. Bugün bizde kimseler bulamı? була. Бу бит һинең туган көнең. Карале кызым, әгәр теләһәң калган иптәшләреңне дә сакыра алаһың. Olayha biz ekskursiyam hun. Tura bizge kimsek bulamı? Була, кызым, була. Тик ата-әсәләреннән рөхсәт торһаңдар, яме? Рәхмәт әсәй. Һин иң яхшы әсәй. Ярар, кызым, минең эшем күп, балам. Ярар, хуш. Рөхсәт итте. Ура! Карагыз инде бүлдәк дигән. Матур. Balalar, yakınırak kilegi deli. Kamila kiledi bunda. Balalar, aytigi deli, bugün kimdin bayramı? Kamile'nin doğum günü. Dürüst aytis, bugün Kamile'nin doğum günü. Aytigi deli, büte kutlay bunu. Ришат, Хәдер, һөйләшеп бөтәм дә үҙем яныңа барырмын. азык түлек артынан барырга кәрәк. Каймак кәрәк тот пешерергә. Айнур барып килһен. Айнур бер сәгать элек тренировкага китте. Эйе, тыңлайым. Бында мине бүлдерделәр. Докладта ул турала һүз буласак. Эйе. Хәдер, бына таптым. Технология CRISPR произносится как CRISPR и представляет собой биологическую систему для изменения ДНК. Ярай. Һинеңсә булган, Шамил. Өченче пунктты кыскартырмын. Һин хаклы. Һин Шамил агай менән һөйләшәһеңме? Эйе. Эш буенса. Кадерлем, Шамил агайың бүген кис гаиләһе менән үзе безгә кунакка килә. Менә йокы бүлмәһенә бикләнерһегез дә күңелегез булганса һөйләшерегез. Ә хәзер марш каймак артынан. Ярай, Шамил. Кисен кызымның туган көненә килгән сөйләшербез. Бында мине каймак проблемаһын хәл итә алмайҙар. Каймактың дөньяви запастары бөтеп бара икән. Ярай, кисен көтәбез. Ришат, менә бында нимә алырга кәрәклеге барыһы ла ябылган, яме? Ярай. Тыңлайым һәм бойһон. Бар, яһәтерәк бу. Хәдерлем, мин кайттым. Атай кайтты хәзер кызым, хәзер көтеп тор әле. Сак кына көтеп тор, яме? Киләм. Сак кына көтеп тор, атай кайтты кызым хәзер. Карады, балаларга нимә алдым? Шампан шарабы? Балаларга? Эйе. Балалар өчен газировка. Тышы хаста ысын шарап булмак, айырып та булмай. Үзем дә аптырап калдым. Ә олыларга? Алдым, барыһына да кайгырма. Катыһын да, агын да, кызылын да, татлыһын да, барыһын да алдым. Өстәлдәрне куярга кирәк. Курсама, куярмын. Каймак алдыңмы? Алдым. Ихтибар, әйбә. Кызым, абыл һинең туган көнеңә туй. Ә хәзер теләктәреңде теләмәгән бала. Oh,
Күбрәк дип булай хәзер аракы белән шайрагы да ул коньяк белән дип әйтәйгәндә. Бурын камыл гына әйтә. Браво. Мин ис белгәндә ата-алатайлар шулай туттак куялар да. Шулай җибәрәләр иде. Һәмерик кенә камыл. Камылны диенне күмитә бәйләгәннәр бит инде бурын. Баштыра барыш. Шуңа менә бу шешәләр белән шайрагы туттак тугандар тапмый. Калдыгысы бетәрендә. Бүткәнсеген әйдәгез. Олалар кебек отырабыз. Дөрес. Әйе. Balam халык экелектен ямандан тыя келген. Адам бөтә акылы, бөтә һавагы ижадында хакланган. Әсәндән хитен ау итмәдегез. Ау ул агыл дигән. Яхшыны искәдә һау булыр. Ямандан искәдә ау булыр дигән. Әсәй, михәбе. Килен. Итәме шулай? Итә. Әйдә. Рәхмәт. Нигә не яшәр? Нигә мөмкин? Мин һинең яшендә Рәхмәт әйе. карарсың, зиһен асыла. Карасың, кәеф күтәрелә. Һыуда нимә бар? Димәк, бактерия. Атағы ла шулай дип әйтәләр. Кто не рискует, тот не пьет шампанское. Әйдә, тот, спортсмен. Яхшыны искәдә һау булыр. Ямандан искәдә ау булыр дигән. Элек бит инде әрме сафтарынан хәбәр итеп кайткас, без авылда яшәнек, клубка сыга торгайнык, анда күңелле булган гармунда уйный торгайнык, монан кушауда кызлар киләләр. Балалар, ихтибар, барыгыз да күзләрегезне йомыгыз. Бетәмени. Барыбыз да. Һәм эстән генә теләктәр теләйбез. Теләктәр. Йомдыгызмы? Янтак. Хәзер күзләрегезне асыгыз. Кызым, yine тагыла бер тапкыр туган көнең белән котлайбыз. Инде бар теләкләрең тормышка ашырга. Дөресрәк. Афарин, шулай эшләргә кирәк. Алла хөрмәт.